Күзле күңел күзгісі. Күзләр фикер йозагына сүз ачкычы. Жанлы сөйләм, ихлас аралашу, күзгә күз карашып тапшыруында. Жил көчле, кылашың җитмәс, агачлар шартлап сына. Сынармынмы, калырмынмы, сына син, язмыш, сына. Нишкә билле бер гөлең мин, җилләрең белән сына. Юк, тамчы да куркмыйм, мин бит кояшка үрелеп үскән бер гөлеңмен дер шуңа. Бөтенебезне яраткан яңавыл тарафларын данлап яшәгән Кәүсәрия апа Шафикова шигъри юллары. Бүген тапшыру алдыннан бу юллар юкка гына яңгырамады. Якынрак килегез. Туган тел белән бергәсез. Тапшыруыбыз бик фәһемле һәм тирәнтен мәгънәгә ия булыр дип сезне баштан ук ышандырып калам мин күзгә күз карашып тапшыруның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева. Бүгенге кунагым белән якын айту теләгендәмен. Сәлам юлладым сиңа, Миләүшә. Бездә бүген Миләүшә Вәккас кызы Зарипова. Казан якларыннан, Татарстанда туып үскән, әмма ләкин тыгыз бәйләнештә булган язмышлы Башкортстан белән бергә булган, күңел генә түгел, гореф-гадәтләр, кан берлеге белән дип әйтәсе килә ул Миләүшә. Миләүшә, сиңа карап ниләр әйтеп башлыйм икән? Күңелләреңне иңләп, буйлар өчен чакырып алганбыз. Күңелнең бар җәйге гөле, карлы бозы, син дә бит бу дөньяның бик күпне күргән кызы. Әйдәле без икәү генә бу турыда түгел бөтен галәмгә ишеттерерлек итеп, рух көченең ни икәнен аңлатырлык итеп, ихтияр көче белән нинди баскычларга кадәрле күтәрелеп, бу якты дөньяга юкка гына тумаганыңны исбат итеп белүе турында әңгәмә кырып китик. Әлбәттә, минем бүген күбрәк ял итәсем килер. Сине сөйләтеп, синең күңелне барлап, җаның тарафларында яшәп аласым килә. Кәйфләрең ничек кенә? Аллаһка шөкер, Зифа апа. Кәйфләрем бик әйбәт. Экран ачылып китүгә, мин инде берникадәр сиңа ияләштем Инстаграмнарда, контакт челтәрләрендә, үз булып киттең, туган кебек тә, дус кебек тә, сердәш кебек тә булып киттең, аралашып тапшыру алдыннан күреп алдылар син коляскада. Һәм шул сораудан башлыйсы килә. Ничектер безнең халык жәл карап өйрәнгән, уфалла дип өйрәнгән коляскада утырганнарга, хәвефләр үткәргәннәргә карап. Коляскада утырып та бәхетле булып буламыни дигән сорауны рөхсәт ит сиңа бирергә. Әлбәттә була, Зифа апа. Мин үземне бүгенге көндә бик бәхетле дип хис итәм. Теге кайбер кешеләр шулай карыйлар да, ничек инде бу коляскада бу хатын бәхетле. Менә әгәр дә коляскада утырмаган булсам, мин үземне шул хәтле бәхетле итә алмас идем кебек. Миңа может шулай тоеладыр инде. Мин үзем Казанда тусам да, Башкортстанның Кошкак авылында үсәм. Ни өчен дисәгез, мин тугач, миңа 1 яшь тирәсе булган. Әни белән әтием аерылалар. Суд безне мине әнием белә калдыра, абыемны әти белә калдыра. Шулай итеп, алар аерылгач, без авылга дип әйтәбез. Әнием икенче кешегә кияүгә чыга, ул нишләп мине алмагандыр, белмим инде. Мин әбием белән үсәм. Әбием бик шундый горур, усал була бит. Безнең якта әби дип әйтмиләр, мин теге Татарстанда теге ничә еллар яшәгәч, әби дип әйтәм, бездә аны инәй дип үстем мин. Үземнең әнине әни, Башкортстанда бит инәйне әни дип йөртәләр. Мин үземнең әбиемне инәй дип йөрттем инде. Ул минем икенче әнием. Ул мине кичкенәдән шундый эшкә өйрәтеп үстерде. Ул гел әйтә торган иде, кызым, эшләгәнең үзең өчен булса, эшләгәнең минем өчен булса, өйрәнгәнең үзең өчен дип.
Мин әлдә рәхмәтлемен әбиемә, ни өчен дисәгез, ул кечкенәдән идән җуырга дисеңме, сыер савырга дисезме, бөтен эшне инде, бөтен хуҗалыктагы ир-ат эшләрен үзем эшләдем инде. Шуны әби белән шушылай матур иттереп үскән вакыт, тырышып эшкә өйрәнгән вакыт, әни кем беләндер башка гаиләдә кияүгә чыгып яшәп торган вакыт, әни белән аралашулар ничек була иде? Әни кайтып китеп йөридер инде. Мин әнигә баргалыйдыр идем шулай, әни белән аралашып яши идек инде. Абыем җәй көнне минем безнең янга кайта иде, абыем белән тоже аралашып яшәдек. Аны әтием җәй буена безгә җибәрә иде. Вот без бергә әнием килеп китеп шулай йөрдем. Я мин аның янына, без аның янына бара идек инде. Менә шулай. Шул вакытлар эчендә синең тәүге хисләр дә күңелләрдә ярала башлаганда, минем әйтәсем килә инде, Алмаз исемле бер егет күңелгә якын булып, ул да сине күреп, аралап, башка егет кызлар арасында бер-берегезне табып, ансы гына да түгел, син хәзер матур иттереп аларны искә алып сөйләрсең. Мин инде телевизор караучыларыбыз сездән алдарак бу матур хисләргә укталдым. Син инде хәтта әбиеңнең бакчасына махсус чүп утарга чыга торган булгансың. Алмазны күрмәм микән дип сөйләп китә әле шул турыда. Безнең бик саф мәхәббәт иде инде. Клубларга чыкса, көнең бәятеге тиз-тиз эшләрне эшләп, әбием кич чыгарсын дип, бөтен эшне тизрәк эшләп, кичкә әзерләнеп чыгып китә торган идем инде, әлдә хәтеремдә. Әлбәттә, ул без торсак буында, бакча башында аның йорты күренеп тора иде. Ул да бакча башыннан чыгып күзәтеп тора. Мин дә күрәм бит инде, абзар артыннан күренә. Мин дә чыгам, бакчага чыгып, чүп утырга чыгып кына торасы килә бит, тегене күзәтергә кирәк. Тегене күргәч, җанга теге җылы май булып ята дип әйттем инде. Теге рәхәт булып китә инде. Без шулай хайран гына күрешеп йөрдек. Әмма ләкин аның әниләре безгә каршы чыктылар. Мин аларны тоже аңлыйм инде хәзер теге. Мин толык гаиләдән түгел, әби белән үскән бит инде. Ничектер может алар теге тиң күрмәгәннәрдер мине инде. Мин аларга үпкәмне белдермим бер грамда инде хәзерге заманда. Ул вакытны бәлки үпкәләгән вакытларым булгандыр инде. Әлдә хәтеремдә бер юлы шулай кич бу килде дә миңа Миләүшә ди, әнисе моның кәнсәдә эшли. Кәнсә инде ул вакытны. Кәнсә дигән бездә кәнсәләр диләр, сездә кәнсә диләр. Кәнсә инде авылда бер телефон булган, бер шунда йортны әйтәләр инде. Аның әнисе шунда җыештыручы булып эшләдер инде. Бу килде дә миңа Алмазны кич тәрәзәгә какты да чыкты инде. Ул вакытны өйгә керү юк бит инде. Хәзер генә яшьләргә кереп бириләр. Я тәрәзәгә таш ата инде. Мин чыгам инде киенеп әзерләнеп көтеп торам бит инде. Вот шулай итеп чыктым да, әйдә йөреп кайтык, кәнсәнең утын сүндерик, яни утын сүндерергә оныткан димәтем. Ярар, әйдә киттек. Шулай итеп бардык, клубны узып китеп, ул бардык та утларны как раз сүндердек. Сүндердек, ишегеп ятканда, аларны туганнары ике апасы бар инде, кияүдә түгелләр ялар икесе дә. Шулар килеп кермәсеннәр безнең кап. Без утны сүндереп өлгермәдек. Ут кердек дә без как раз утырып тордык та, утны сүндерергә как раз сүндереп чыгып кына ятканда, клубка барабыз әйдә хәзер биргә дип инде. И булар килеп керде. Килеп тә керделәр, шундый бик каты инде скандал куптардылар инде. Без анда верандасы бар инде, например, монда кәнсә, монда веранда. Без верандага чыккан инде уже шул вакытны инде, веранданың утын сүндергәндә. Бу буларга Алмаз инде әйтеп карый, апай, туган апай ди инде, кем ди инде, хәтерендә түгел, нишисез ди инде. Тегеләр һаман сайын миңа үрләләр инде. Алар толы теге сугырга да тырышмыйлар, алар миңа ябырлалар инде, икәүләп булар, каты ябырлалар инде. Мин инде кыйлып төштем, ул бит инде позор, авыл җирендә шулай дип сиңа менә шулай хәбәре дә тарала. Хәбәре дә тарала, менә шунысы менә нәрсә булыр аннан. Шуннан берсе әйтүе булды, бар хәерче кайтты әбиеңне кара дип әйтүе булды. Алмаз бөтен кәнсәнең бөтен тәрәзәсен кырды да чыкты. Виш. Бер апасы бер якка качты, бер апасы бер якка качты, мин чыгып чаптым. Мин чаптым. Алдан чабам, бу апаларым карамый, минем артымнан чаба, бармый апаларымны кара, мин акырып җыларга тотындым инде. Шулай итеп мин кайтып киттем. Бу мине озатып килде инде. Мәйтәм бар, зинһар, менә үзегез әйтмешли, авылда хәбәр тарала. Мәйтәм зинһар, ул тәрәзәләрне куй. Зинһар, мәйтәм авылга таратма бу сүзне. Пожалуйста, мәйтәм бар. Теләсә нишлә, ул кәнсәне иртәнгә төзүккә яса дип җибәрде мин моны. И шуннан соң безнең аралар уже суына башлады. Ничектер, мин дә уже авылда калмыйм дигән. Минем булай да инде хыялым, име кечкенәдән хыялым укытучы булырга.
Элек бит ул укырга керүләре авыр иде инде ул барыбер теге. Минем төртүп торучы булмады. Менә минем әбием геләйтә торган иде. Кызым теләк теле, менә теләк кыюдан су алганда теләк теле, кыюдан су алганда теләк теләсәң, кабул була дип. Мин гел кыюга суга чыга идем, ташыйдым, гел теләйдем. Укырга керәсәм ярар иде. Мин институт турында уйламадым да. Училищега кайтып монда сыер саумасам ярар иде. Кайтып авылга менә шул фирмага чыкмасам ярар иде. Кыюдан ничә тапкыр су алсам да шул теләкне теләдем. Һаман шуны теләдем инде. Гел әйтә торган иде әбием. Шайтып мин укытучы булырга хыялым иде. Мин Алмазга әйттем. Мин Алмаз барыбер миңа килеп йөри башлады инде. Барыбер озата. Минем теге хисләр булса да сүрелдем инде. Мине уже не то мәйтәм. Анда нәрсә булып бетәр мәйтәм. Укыйм башта мәйтәм. Мин Казанга киттем. Казанга килеп кердем. Әтигә. Әти белән алай да без теге Әтиң өйләнмәгән, ялгыз яшәде. Бер дә өйләнмәдеме? Бер дә өйләнмәде. Әтием бер дә өйләнмәде. Нишләп шулай да өйләнмәде икән? Ул салгаш әйтә торган иде. Әниегезне бик каты яраттым дип. Бүтән кешене ярата алмадым диде. Шуннан соң ярар ул инде булышта иде мәктәп училищега документларны сдавать иттек. Шушы өзебезнең авиастроительный районда сдавать иттек документларны, экзаменнарны бирә башладым бит инде. Экзаменнарны бирә алмадым. Училищега керә алмадым мин. Шуннан нишләргә? Авылга кайту хут юк. Мәктәп авылга кайтырга ярамый сиңа Миләүшә. Шуннан шушы Лилия апа килде инде, әниемнең иптәш кызы ул. Килде дә Миләүшә ди, әйдә ди, я тегүчегә, я чәч кисүчегә, я кулинарга бирәбез ди. Без киттек шулай урам буйлап барабыз. Хоп, карыйбыз, кулинар училище тора. Әйдә шунда документларны сдавать, карыйга кердек тә документларны сдавать иттем дә, миңа тизрәк авылга кайту, хоть бер ай буе өйгә кайтып тору. Тизрәк документларны сдавать иттем дә. Укырга кирдем дип кайту, кайда булса да вакытлыча гына кайтырга кирәк. Әйе, шулай дип кулинарный училищеда укый башладым мин. Но барыбер теге укытучылык хыялы минем, максатым бара. И параллельно рәвештә мин бирдем подготовительный курсларга йөри башладым. Университетка атнага 3 тапкыр укудан соң китә идем шунда. Шул подготовительный курсларда йөрдем 1 ел буе. Шуннан 1 ел укып бетергәч, документларымны алып, случайно гуманитарий институт турында ишеттем дә, Татар дәүләт гуманитарий институты бар икән, шул Ибрагимовда. Бидел мәйтем, шунда биреп карыйм әле документларымны. 1 ел подготовишкага йөрдем, мәйтем, әзерләндем бит инде. Может, кирип китәрмен дип инде. Документларымны бирдем. Экзаменнарымны бирдем. Шулай итеп, Худайның рәхмәте, Укырга кирип киттең. Укырга кирип киттем мин. Кердем дә авылга кайттым. Ну, уже гордо теге башымны күтәреп институтка кердем бит инде, беренче ел булмаса да. Әлбәттә, беренче мәхәббәтем килеп узатып бирде ул вакытны. Ну, саладыр, мин киткәч ул бик каты сала башлады. Келген вакытлар исерек иде, но мин бик очрашмадым. Ул узатып килә, мин кайтарып җибәрә идем. Армиядан кайткач, эшкә дә урнашмады ул. Я урнаштырмадылар. Авылда эше дә юк инде аның. Фирмага фәләнгә бармады ул. Ну, ләкин синең максатлар икенче. Юк, минем максатлар икенче иде. Минем авылда калырга исәбем юк. Или укып бетереп кайтып, авылда укытучы булып эшләргә хыялым иде. Ну, только не фирмада түгел, нидә түгел. Менә минем максатлар башка иде. Синең максатларың шәшәгә атып торганда, синең шундый матур вакытларың укып йөргәндә, стипендиялар алырга авыр булганнарда мин әле баргач та Казан шәһәреннән синең ничек үзеңә стипендия яулап йөргән юлларыңны кирип ятимлектә исбат итеп үзеңне яхшы стипендиялар алып, үзеңне карап, үзеңне аз булса да киемен, тамагыңны тугы итәргә кешеләр тапканнарыңны укый булар хакында том дип әйтергә кирәк, романнар язып, бер генә тапшыруда да алып бетерлек түгел, сөйләп тә бетерлек түгел, шулай тырышлыгың белән үзеңне алдан әзерлек, шул кадәр зур авырлык, кискен килә торган язмыш алдында үзеңне әзерләгәнсең. Менә үзеңә нигез булдыргансың син, тәрбияң белән әбиеңнең усаллыгы белән дә, тормышның катылыгы, бөтен эшне белеп эшләп үскәнлегең белән дә син алда үзеңне шундый зур сынауга әзерләгәнсең һәм бу сынау синең алга нинди зур фаҗига белән студент елларыңда, икенче генә курста идеңме? Өченче. Бу хакта хәтерлисе килмәсә дә хәтерләми булмый, чөнки әйтәләр бит, гомер нәкъ уртага ялына да, икенче шушы вакыйгадан соң яңа биттән, чиста биттән, урысча әйтсәк, с нового листа дип әйтәләр, башланган тормыш. Ләкин ул менә шундый тормыш, коляскага утырган тормыш. Бу фаҗига ничек килеп бәрелде язмышыга? Шушы институтка кергәч бит инде беренче, икенче, өченче курсларны мин шундый укыдым. Как раз мин әти белән абый белән тора идем. Мин алардан әйтеп үтәсем килә, беренче курстан чыгып киттем. Потому что абыйым армиядан кайтты, абый белән армиядан кайткач, миңа анда көн калмады. Абыйым тоже армиядан кайткач теге җиңел тормыш эзләде баштарак инде. Әтием тоже, и мин төнге 3тә бер көнне сумкамны җыенып чыгып киттем.
Бұл бірінші курсны бітірген елна. Шайт икенче елда уже тормыш шул хәтлем җайга салынды. Акча бар, стипендия яхшы түлиләр. Әнинең теге пенсиясы җыелып килә бит инде. Аллага шөкер, уже кешәрәтенә кердем, уже киенә башладым. Минем кулда акча була башлады. Уже общежитие торганга мин түләми идем. Миңа бесплатно бирделәр. Питаниене бесплатно ясадылар. Уже минем тормыш җайга салынды. Шулай дип 3нче курсны тәмамладым. Üçüncü курсын тамамлагач, мин Башкирияга кайтырга чыктым. Башкирияга кайтырга чыкканда, без аварияга очрадык. Бу булды 3 августның иртәсе иде. Ул теге бөтен була бит әле гомер буе теге килгән, шушы тормышка, максатка ирешәм, бөтенесен дип, менә шул көнне бөтен хыялларым шелпәрәмә килде. Мин әле башта аңламадым. Больниста ятам. Врачлар керәләр, карап торалар инде, бернәрсә әйтмиләр. Мин уйлыйм инде, бәлки үләмдер дип уйладым мин. Мин аңлап бетермисең, ул теге шоковый состояние, ул андый әйберне сөйләп бетерә торган түгел. Теге ятасың, әйләнеп булмый, ни уң якка, ни сул якка. Берсе килә, икенчесе керә, өченчесе керә. Шуна мине томография киттеләр. Миңа 15 август операциясы без дигәннәр, булар кайттылар да 8 көнне срочно операцияга диләр инде. Пластину кирәк, видимо, әйбәт перелом булган. Хәзер аңлавым буенча инде. Шулай итеп мине 9 августта операцияга киттеләр. Шушы операция алдыннан төш күрәм. Үземә Худайдан ялвардым. Худай Тәгалә әйтәм, минем алдагы тормышымны күрсәт, мин ничек итеп хәзер укып бетергә кирәк, ничек мин институтка кердем шул хәтле интегеп, ничек мин бетермәскә тиеш дигән минем башымда шул. Минем аяклар эшләмәс дигән уй юк әле. Шулай итеп төш күрәм. Бик каты суга шундый караңгы памятниклар тезелеп киткән ташлар. Шул ташларга ябышам. Беренчесенә ябышам, икенчесенә ябышам, өченчесенә ябышам. Теге су агыза мине кат итеп агыза инде менә. Хәзер агып китәм. Мин ябышып. Кабер ташлары бу. Караңгы. Әзрәк кенә теге силуэтлар күренә. Кабер ташлары икән аңлыйм мин аны. Бу төшеңдә син әни белән, әнигә пәйда булып, әйем, и шунда килеп чыгар. Шыгыр алдыннан как раз әнием утыра. Ул әни менә ничек дип аңлатыйм, ул живой әни түгел. Аның күзләре, мин до сих пор помню, күзләре агач. Живой түгел. Ул шундый, как будто мин аның мысльләрен укыйм икән. Балам, нәрсә булды синең белән, мин аның мысльләрен укыйм икән. И ул шундый в шоковом состоянии әни инде. Мин аңа карадым да дальше киттем. Мин дәшмәдем бер сүздә. Ябышып чыктым мин, чыгып та бастым. Атлап китмәдем мин. Горизонт, шундый матур горизонт, и шундый оранжевый матур йорт ялт иткән. И уянып та киттем. И шунысы мине 3 сәгатьтән соң операциягә кереп киттеләр. Ярар. Бу ничәнче курс булып чыга? 4нче курска киттек инде хәзер. Бу как раз бу август 4нче курска. Сентябрьдән укып килде. Әйе. Мәйтәм, сентябрьдә как раз сентябрь ахырына укырга барам мәйтәм. Все нормально дип уйлыйм инде. Юргадым шулай дип инде. 6 атна үтеп китте. Минем хәлләр хуже. Уйлыйм, теге төш башта бит инде уйлыйм. 6 ай, значит, мәйтәм бу. 6 айдан, значит, мәйтәм. Ярар, беренче сессияны как-нибудь беремен, академический аларым мәйтәм. Но все равно миңа, конечно, институт ул якка каршы килмәде. Алар, опять-таки, шул акча ягына бәйләнгән бит инде. Алар дистанционный обучение ясадылар миңа. Кызлар миңа лекцияны китерсеннәр мәйтәм. Аны Лилия барып сөйләште дә инде. Китерсеннәр, мин укыйм, мин мәйтәм сессияны сдавать итәм, сезгә киләм мәйтәм. Миңа только уку кайгысы. Син бит әле хәтта беренче операцияңа да шунда студент кызлар, сабакташлар акча җыйганнар. Әйе, менә хәзер әйтәм. Вот шулай итеп, булар миңа лекция китерәләр. Карага кеше юк. Берсе килә, шул Лилия килеп карап китте инде. Шул кызлар бер чиратлап карап китте хәзер. Операция ясаган, операциягә 25 акча түләргә юк. Шуннан миңа институттан бөтен группадан җыеп, бөтен институттан җыеп, 25 акчаны шулай Лилия барып алып, нигә түләп, врачка инде. Шулай итеп 6 ай больниста яттым мин. 6 ай анда күргәннәрем бик каты булды инде. Шуннан соң әкренәп инде утыр диләр, утырып булмый. Хәзер сессия вакыты җитте бит инде. Күтәреп алып чыктылар. Хәзер институтка керергә кирәк. Ул әйтә, әйдә аркага атланды. Мин моның аркасына атландым. Белки генә ул. Атланып аяк үстерелеп тора. Хәзер теге тимер тартагына бит авырта теңә акырып булмый бит Лилия авырта дип. Бу ни бара алмый, ни утыра алмый. Шуннан урамда мужик килеп безне утыртты да кире, шуна мине күтәреп алып кирип, шулай экзаменны бирдеттеләр инде. Зачетларны бирдем мин, экзаменнарны бирдем. Худайның рәхмәте.
Ну, шунда морфология деген бик усал укытучы бар ия, бик гадел, шундый була бит, справедливый шундый укытучы. Миңа деканат келди да, Эльвира Альбертовна әйтә, син ди шушы экзаменны бире алырсың микән, Миләүшә диенде. Укымадың бит инде ярты ел буе барыбер анда хәзерлек нәшли. Әйтәм, нәрсә булса шул булыр, әйтәм, Эльвира Альбертовна, карарбыз дидем. Шулай кердем, утырам, экзамен бит инде хәзер әзерләнәбез. Мине беренче потокка керттеләр инде, ул кергәнче мин уже кереп утырдым. Шунака бөтен билет чыгалар, син яшәп утырасың, килә дә ди. Икенче Миләүшә әйтә, ул бит йөри алмый ди инде, шулай ди. Как это йөри алмый? Ничек йөри алмый ди инде. Ул шулай торып карыйдыр инде. Мә, билетны дип бу миңа бәрде дә, тегеләр китереп бирделәр инде. Ах, мәйтәм, бу мине төшереп калдыра. Аннан күп кеше институтта төшереп калалар ия. Реально, ул төшереп калдыралар ия. Справедливый укытучы. Булды бу мәйтәм. Ярар, шуна мин алдым, аның фәнне әзерләндем. Конкретно зубрит иттем, әзерләндем мин моны. Ятладым бөтенесен. Только практика юк минем. Шулай дип бу хәбәтенсен берип чыгарды. 3ле, 4ле анда тегеләрнең сорауларын бирәләр, отвечать алмыйлар. Мин шуларны шытырдак сорауларны отвечать идем менә. Тегеләр отвечать алмыйлар. Мин шул хәтле әзерләндем бит инде. Хәзер ярар миңа килде утырды каршыма. Миңа беренчесен сөйләдем, сорауларны яндырды гына. Икенчесен нитте инде. Өченчесен мәйтәм, өченчесе практика мәйтәм. Мин практика үтмәдем. Миндә практика юк мәйтәм. Шуннан соң бу карап торды. Син ди аякка да басырсың ди. Әле шунда да укырга кергәндә ул мине әзрәк тапит иткән. Сез мәйтәм хәтергездән мәйтәм мин сораулар бер тапит иткәнегезне теңәргә. Тик утырын димир шунда. Юк. Мин аңа обязательно шунда. Бу карадым. Син шундый юмак кыз идең, Мин сине хәтерлим. Ди. Шундый чётко иттереп әйтә инде ул. Шуна карап торды. Син аякка да басырсың, синнән барсы да булачак ди. Мин сиңа 5ле куярым ди. Просто группадашлар алдында мин сиңа куя алмыйм. 4ле сиңа ди. Миңа 300 дә җитәм әйтәм. Тик утыр инде әпәтиме. Юк, 4ле синеке. Заработанный ди инде. Шулай итеп, ул көнне мен инде бәхетле кеше булмады инде. Чыгып киттем морфологияны бирергә. Морфология тел буенча бәйле инде, ни буенча. И вот шулай итеп, бу миннән чыгарып җибәрде шулай итеп. Чактан да бөтен кызлар көтеп утыралар. Алар миннән бетте бу. Күрделәр бит инде отношениясын. Без сине төшеп калды дип уйладык ди. Чактан да ул ярак тегеләргә 3ле куйдылар бөтенсенә миңа 4ле әйтәм. Кит моннан диләр. Шулай итеп менә шундый хәл булды. Инде дә каршылык белән очраштың, фаҗига булды инде хәзер. Хәзер кабул иттең, итәсең киләме юкмы? Иттең һәм шушы авыр вакытларда коммуналкага күчәргә туры килде. Сиңа шулай бит. Коммуналкадан шулай ук коляскада утырып, син иң беренче дипломнар кулыңа алгаштан уйлый башладың. Ничек үзеңнең язмышны артабан алып китәргә? Ничек алып барырга? Ничек кенә итеп үзеңә хезмәт хакы эшләргә? Һәм беренче чиратта син ничек акылың белән моңа килеп белгәштең диспетчер булып эшләргә карар кылдың. Бу вакытта инде син дипломлы кыз булдың. Шулай бит, ләкин инде башка үзеңнең һөнәрмәннәрең, сабакташларың кебек укытучы булып инде балалар парталар алдына басу мөмкинчелеге булмады. Икенче яклап үзеңне исбат итәргә кирәк. Бу тормышта үзеңне булдырырга кирәк. Менә хәзер без инде теге искитәрлек бурылышта булабыз синең белән. Искитәрлек бурылыш ул синең хезмәтчәнлек, эшчәнлек башлану. Әйтеп алдануга үтәсе килә. Искитәрлек эшкуарлык бер генә юлда түгел, әллә ничә төрле юнәлештә алып барулар. Бүгенге көнгә Миләүшә турында әле сүз бара. Һәм бу сүзләрне мин мондый сүзләр белән әйтер идем. Син һәрберсенә инде аз-азлап тукталырсың, чөнки күп итеп сөйләсәк, безнең инде бөтенләй туган тел белән яшәтеп сине алырга кирәк халыкларына инде кеше чыдам дип әйтер идем. Язларны яз итү кирәк, чәчәк булып, бу тормышның карбазларын тишеп чыгып дип әйтер идем. Менә шул асфальтлардан чыккан кыяк кебек карбызларны тишеп чыккан чәчәк булып үзеңне булдырган елларыңа караш ташлыйбыз. Ничек син эшкуарлыкка юнәлеш алдың, ничек син бу һөнәреңнән киттең һәм аннар инде кагылырбыз шәхси тормышыңның үзгәрешләренә дә. Артабан син инде әлбәттә сулар һава кебек сендереп кенә тыңлыйсы килә. Шулай коммуналкага күчтем бит инде хәзер. Коммуналкада ул коммуналка инде кыйлып төшкән, анда инде мебель дә юк. Бер подушкам холодильник бирде, полкалары фанера, Лилия апам шифонер бирде, кровать бирделәр. Шулай итеп мин бүлмәле булдым. Ул вакытны инде 12 квадратный метр бүлмәдә миннән дә бәхетле кеше булмады. Бу инде әтиеңнең 3 бүлмәле, әни бардагы йортның да бер өлеш бер яклап сатып алынган фатирны бүлеп алынган коммуналка да син калдың. Абый әтиең белән алар албергә анда калдылар, 3 бүлмәле квартирада миңа коммуналка алып бирделәр. Шулай итеп мин күчтем, миннән дә бәхетле кеше юк. Ну шулай да хәзер
Күчкәч монда бит инде кыйылып төшкән, ремонт кирәк, хәзер үз тормышым булдырга кирәк, мәйтәм, уйлый башладым, телевизор кирәк, тегесе, телефоны кирәк. Шулай итеп эш эзли башладым. Телефоннан әлбәттә шалтыраттым, кайда гына шалтыратмадым. Инвалид дигәч, беркем дә алмый. Кеше уйлый башка, теге баш белән инвалидтыр дип, хәтта мин әйтеп карыйм, 2 югары белемем бар дип тә, репетиторство белән эзләп карадым. Короче, мине эшкә алмадылар. Шулай да бер юлы эзли торгач, теге тырышкан ташка кадак кага диләр бит инде. Килеп чыкты, бер шундый Сергей дигән бер кешегә шалтыраттым да, моңа диспетчер кирәк икән инде. Миңа бу шалтырат, бу әйтә, менә заказларны принимать иткән кешеләрдән миңа бер кеше кирәк дип, бөтен заказларны син газельләргә таратып торга ди. Мин әйтәм риза, мин любой эшкә риза. Главный, әйтәм, кил, аңлат миңа. Бу хәзер килде, шулай миңа аңлатты инде. Ничек итеп эшләргә икәнен инде хәзер. Мин шулай итеп, әкренләп бу миңа 3000 зарплата куйды. 3000 зарплата куйды. Мин эшли башладым. Иретте беразын, 1-2 көн аны хатыны минем белән утырды инде. Шулай итеп 3-4 телефон калдырды миңа. Дигәндә 10 диспетчер принимать итәләр заказ, 10 диспетчер. Мине 4 телефон туктап тормый. Мин шул көнгә 100 заказны водительләргә тапшырырга тиеш идем. Иртән 7-дән элеп ала бу телефон, кичке 12-гә хәтлем. Минем ашыйм да, йоклыйм да, менә шул дигән күп, менә шулай. Телефоннар белән. Телефоннар белән. Мин 1 ай шулай эшләдем. 1 ай эшләдем. Нервлар, видимо, сдаваться итә башлады. Мин уже теге иптәш кызларыма да кайбер вакытны кычкырып куя башладым. Что-то мәйтәм болай булмый. Мин Сергейга әйтәм, или мәйтәм миңа выходной яса, или мәйтәм зарплатаны 5 миллион күтәр. Ул минем безвыходный положение икән белде инде, әлбәттә ул күтәрмәде. Юк ди, күтәрмим мин сиңа ди. Но мәйтәм син пойми, мин мәйтәм иртәнге 7-дән алып төнге 12-гә хәтлем эшлим. Ул бит мәйтәм күпме вакыт. Кешегә 8 сәгать положено. Или мәйтәм суббота-воскресенье мин ялсыз эшлим. Юк ди. Ну белде минем без положения икән. Ну ярар думаю. Китергә хут юк бит инде, кая китәсең монда хәзер. Анда минем шул как раз водительләр шул заказларны принимать итәләр иде инде, үзләренең заказларын миңа бирә торганнар. Мин шул заказлардан әкренләп чумара ясый башладым. Шул чумараны хәзер ярар, менә шул эшле 2 айны зарплата алдым бит инде. Хоп, миңа шалтырата тегендә бер диспетчер иптәш кызым, кызый, сине тоттылар анда ди. Сине чумара икәнен белделәр ди. Чумара дигәнне аңлатып китик әле, бик күпләр белми торгандыр Пакистан ягында нинди сүз бу аңлатмасы? Аңлатмасын, өстәмә керем эшләү Сергейга күрсәтмичә дип әйтик инде. Менә юрист буларак күрәсезме нинди кагыйдәсе белән аңлатып бирә. Вот шулай итеп, хәзер булар шалтыраттылар да сине соңгы айны ди ташласа килә Сергейнең ди. Мен озак уйлап тормадым, алдым да телефоннарын җыйдым да бер водительгә тоттырдым, бар мәйтәм итеп бер Сергейга. 1 август көнне Вабанк белене бирдем дә, мин үземә тоттым да эшли башладым. 1 айны мин 30 мең зарплата алдым. 1 айны бу как раз 1000 еллык казаны, 1000 еллыкны казан, мен как раз заказлар күп, эш күп. Мин уже газельләр белән генә эшләмим, мин уже теге длинномерлар белән, фуралар белән киттем. Йөк машиналары белән. Йөк машина, миңа уже теге газельләр кызык түгел. Россия, Татарстан ала түгел, Россия. Юк, мин уже буенча. Мин тарата башладым, уже мин яңа елга хәтлем, мин уже яңа елга хәтлем айга 150 мең доходка чыктым. Ну, аны уже дальше әйтмим. Мин уже 1 елда квартира алып чыктым, 2 бүлмәле. Делевойга кірдім ул вакытны, абыем белән ул вакытны дуслашкан, абыем ремонт ясап бирде, минем акчасын түләдем бушка түгел. Әтием булышты. Шулай итеп, квартирлы булдым мин. Менә бүгенге көнгә хәтлем, шушы грузоперевозкада мин инде 15 ел һаман дәвам итәм. Бу минем беренче юнәлешем, мине аякка бастырган бизнесым. Мин әлдә бик рәхмәтлемен, Сергейга да рәхмәтлемен, Зөһрә апама да күршемә рәхмәтлемен, әлдә ярый ул жалоба биргән, һаман шул Сергейга эшләп аткан булыр идем. Искитмәле менә бүген генә карар кылса кеше үз аллы эшкуарлык белән шөгыльләнергә әллә ничә форум үткәреп була Миләүшә белән. Тапшыру кысалардан тышта кызыксынучылар бар бит, шулай бит Миләүшә. Инде ул гына да түгел, синең юнәлешләреңдә күп булган, ләкин безнең телевизор караучыларыбызга иң кызыклы булганы шәхси тормышың, бар микән булсын иде бит бу мөлаим хатынның шундый әле дә ул кызлар кебек менә шул кадәрле. Әле ул Инстаграмнардагы фотосурәтләреңдә бу кадәр күренми торган идең әле Миләүшә. Әле бигрәк тә миңа инде бигрәк күңелле яшьрәк тә күренәсең, шибәр дә булай да шибәрсең. Һәм безнең туган тел каналы тагын да матуррак күрсәтә, гүзәлрәк күрсәтә. Миләүшә, тормышыңның шулай ук иң матур якты битләренең берсе син кияүгә чыгу. Үзеңнән 15 ел аралык белән карар кылына Мөниргә тормышка чыгарга. Һәм көтеп алынган инде хыял булгандыр, ләкин ул хыялның әллә ашар микән соң дип күп мезгәләнгән төннәре булгандыр. Ул синең Алияң, сабыең. Менә инде хәзер инде кинәне бер рәхәтләнеп ишетәсе килә.
Мөнир белән танышып китүебез булай булды. Иптәш кызым бирде бу телефонны. Мәле менә монда бер ни бар ди, бер җигет бар ди, сөйләшеп кара әле шуның белән дип, миңа ул телефонны бирде. Шулай итеп мин шалтыраттым да, үзем шалтыраттым беренче. Сөйләшеп киттек. Шундый шаясың, кыю. Шулай итеп сөйләшеп киттек. Сөйләшеп киттек тә моның белән. Коляскада икән әйтмәдем. Ну, әзерләп килдем мин. Что-то не так. Вокруг да около. Улай хәзер дә көлә инде. Но мин ди синең коляскада икәнне берничә мин тазадыр дип уйладым, озондыр дип уйладым. Ну коляскада дип мин сине күз алдыма да китермәдем ди. Хәзер әйтәйин ул аны. Шулай итеп бу миңа шигырьләр яза башлады. Мин бит инде теге уже һаман теге авырлыклар белән тегендә монда һаман теге җан üzгеләнгән бит инде. Бу шигырьләре белән мине әйбәт иттереп алды. И шуннан январь-февраль как раз без телефоннан сөйләштек тә, мартта мин миңа әйтәм, әйдә килеп кара әле, әйтәм, күрешеп карыйк. Мин беренче әйттем. И вот бу әйтә, ну ярар ди, әйдә ди, шул 7 март тирәсендә килде бу. Күтәргән, утюг күтәргән миңа инде подарок 7 мартка алган инде, чәкчәкләр алган, бавырсаклар алган. Бу мин әйттем, килер алдына, әйттем мин шул коляскада дип. Риза булсаң кил, риза булмасаң юк дидем. Киләм диде бу. Шулай итеп хәзер килде бу, коммуналкага килде. Бу көнең буе миндә булды инде, шәйләр иштек, урамга чыгып бирдек инде, сөйләшеп бирдек инде шулай. Кичкедә бу кайтып китте Әлмәттә. Әлмәткә үз районына кайтып киттем. Ярар мәйтәм бу кайтып киткәч шалтыратыр микән, юк микән? Мәйтәм, барыбер беренче шалтыратмадым инде мин. Мәйтәм шалтыратыр, кая басның мәйтәм. Үземдә уверенность барыбер бар. Шалтыратты бу кайтып җиттем мин ди, все хорошо, минем бөтен ул русчарак сөйләшәм, бөтен әйбәт ди. Ярар мәйтәм, и шулай дальше продолжаться итте безнең, опять разговор китте, бара. Шуннан маяйлары җитә башлады, маяенда мин миңа, әйдә мәйтәм турып карыйк. Күпме була сөйләшергә булган ярты ел телефоннан. Шигырьләр язып мәйтәм, әйдә турып карыйк. Опять мин беренче ясадым инде. Шуннан дип бу чемоданны күтәреп килде миңа. Шулай дип Гаиләсе булган бер баласы. Гаиләсе булган, ул инде 10 ел березе торган, малае бар, малайына инде 30 яшь. Вот, шулай дип бу миңа килде. И без шулай торып киттек. Без уже 1 ел, 2 ел, наверное, коммуналкада тордык. И анасын квартирага күчтек. Мин аңа уже шул ярты елда уже машина алып бирдем, Renault Megane. Минем ул, например, мин үзем элек эшләсәм, мин такси белән, көндә такси белән йөреп кайта идем, теге минем эш буенча инде такси белән йөри идем. Минем үземнең личный таксисым, водителем бар инде. Аннан соң мин аны утырттым. Бөтен эшләрне мин эшлим. Менә монда точкаларны миңа тоттырам да, документларны тоттырам, банкка доверенность яздым, бөтенесен эшләргә мин аны керттем. Аңлатып, ул башта инде, конечно, кыюсызрак иде, теге курка иде, акчалар белән, анда зур-зур акчалар белән эшләргә туры килә. Шуңа күрә водительләргә түләргә, ул шулай итеп коллеяга тискереп китте. Ул якка бик ответственный, теге җиренә җиткереп эшли торган, кызу түгел, әкрен генә җайлап кына. Мин бик кызу. Шуңа күрә ул минем әкрен. И шуңа күрә бүгенге көндә дә тормышта лидер мин. Ну, все равно теге ул әйтә үзенең мнениесе, әйтә дә ул. Аннан соң, например, барып чыкса, аннан соң, мин сиңа шулай дип әйттем, инде әйтәм, син әйттең инде миңа. Син дип инде аны хуплап куям инде. Менә шулай безнең тормышыбыз дәвам итә инде. Шуңа генә күрә капкачы, анары бик кызыклы мизгел ансы уйлап йөргән, шырнап йөргән, максат итеп, ният итеп куйган, ләкин һаманда Йөккә калалмыйча, авыра калалмыйча йөреп, Таиландка барып, ниндидер шарны яндырганда, имештә аларның гореф-гадәтләре буенча теләк-теләп утырга да, һәм Таиланддан Алия барлыкка килеп кайту. Ул тоже бик кызык, шундый тарих инде безнең. Мин миңа инде беренче көннән үк бала турында кузгата башладым. Яшь бара бит инде, уже мин 5 ел буе теге заниматься иттем. Аннан соң укып бетердем бит инде, пока бизнесым создавать иттем, пока квартира алдым, квартирада бар бит инде, бала кирәк. Мөнир әйтә, 2 елдан соң торып карыйк, бәлки без тора алмабыз дим әйтәм. 2 елдан соң ярар, 2 елдан соң мин тыңладым. 2 ел. 2 ел үтте, 2 елдан соң әйткәнем, мин табасым килми бала, миңа кирәк түгел ди. Ах, мәйтәм алай икән. Ярар. Шунда мин инде аны бер әйттем, 2 әйттем, өченчесенә мин әйтеп тормыйм. Бер генә 2 генә әйтәм, өченчесенә мин әйтеп тормыйм. Мин уже хитрый ходларны эзли башладым. Бу бик каты сакланды инде әлбәттә. Шуңа мин таптым мине ходларын, шуннан үзем узалмый башладым. 3 ел үзем узалмадым, конкретно 4 ел, наверное, даже узалмадым. Шуннан лечиться әйтәм, тегендә әйтәм, шуннан клиника Нуриевка бардым да, шулай бик яхшы врач иделәр, кердем дә, әйтәм, шулай уже әйтәм, 4 ел ярым, 5 ел менә йорт төзибез әйтәм, балага узалмыйм, нишлим әйтәм. Бу мине тикшерде дә, сразу причинасын тапты. Менә шул даруны эчәсең, ярты елдан соң миңа киләсең ди. Ярар әйтәм, даруны кыстырдым да, кайтып киттем, теге даруны эчәм бит инде хәзер. Мужик әйтү юк инде, короче, все нормально, әйтәм, менә мин все предохраняюсь, кирәкми, хәзер мин дә шундый ясадым, да кирәкмәс. Миңа да кирәкми, икәү яшәйбез, безгә әйбәт, все әйбәт, эштә кайный бит инде.
бала кирәк. Шулай итеп, хәзер без ул елны йорт салып чыга башладык инде. Как раз май айында җир алдык. Мин как раз лечение принимать итә башладым. Шул ярты ел буе как раз йорт салганчы мин лечениеләр принимать иттем. 15 декабрьдә мин йортны без под ключ салып чыктык ярты елда. И даруны эчеп бетердем, киттем врач янына, карады да, идеальный ди. Мәйтәм, ардым мин мәйтәм Альбин Шамиловна, мәйтәм, мин ялтыра киттем Таиландка, мәйтәм, ярты елда йорт салып чыктык, мәйтәм. Чәчләрем үрә тора, мәйтәм, шул хәтләрдем. Оф, үтерәсең син ди, бар, ял итте. Яңа елга киттек без Таиландка. Мин яңа елны хотела өйдә үткәрергә инде, ну, ярар мәйтәм, ял дәсеп килә. Сам деле мин бардым, оныттык, аны уйламадык та, кырсакка узмауында вообще теге шар анда загадывать итәләр инде шундый яңа елда. Зур шар, мин әйтәм, бар инде алып кил шул шарны мәйтәм, әнә теге хатыннан инде бар алып кил мәйтәм. Ул хатынна килде дә инде шарны теге интәсе өрү җибәрәсең инде. Мин шул желанием загадать иттем кырсакка узу инде. Мин кайтканда уже сиздем инде. Мин кырсаклы икәнмен уже сиздем. Теге ана йөрәге сизәдиләр бит. Мен сиздем инде. Шуннан кайттык. Кайттык та үзегә киттем мәйтәм. Мин кырсакладым инде тәңгә әйтәм. Пәм беләсен, мәйтәм сизәм. Бар пока ни тестный палочка тикшереп килде инде. Шуна мин тагын кайтып тикшереп килдем. Менә мин сиңа әйттем мәйтәм. Ди инде врач белән әле. Ну ярар ди, всё ди, шуннан бу мине тикшерде дә инде. Ни ди тикшерде. Оф, ди синең бик каты отслоение бар ди. Давай кайт, бар кайт, ят ди инде бу хәзер. Ятам инде хатын кыз инде эшләргә кирәк бит. Әлдә баягы өйгә күчәргә кирәк. Монда йорт уже под ключты тора, уже күчәргә кирәк. Ятмадым инде, юка ятасың инде, әкрен-әкрен генә йөрдем инде. Иптәшемә әйтмәдем инде баштарак. Шуннан бер ай ярымнан соң мин аңа әйттем инде шулай дип. Бу миңа бер тапкыр әйтте, аборт ясат дип мәйтәм. Бүтән авызын ачасы булмай мәйтәм, ясатмыйм дидем. Конкретно. Мин бер әйтмим, ике әйтмим мәйтәм, бер генә әйтәм дидем. Бүтән ул турыда авызын ачмады. Хәзер күз алдына да китерә алмый бит инде ул Алиясыз тормыш. Да, конечно инде. Шундый матур яңа сулыш белән тормыш дәвам итеп китте. Иң зур максат, иң зур хыялың тормышка ашып, сабый кулына алып яши башладың. Миңа калса, укупларны тәмамлап, дипломнар алып, башкаларны үткәннән соң бу инде әйтеп бөтенесендә үткәннән соң бу иң зур биеклек. Иң зур җиңү дип әйтергә Миләүшә. Шул вакыт аралыгында барыбер тулгакларың, сагыну тулгакларың тибрәлеп кенә яшәгән күңелеңдә Башкортстанга карата. Туган үскән җирләрең булмаса да, Казан булса да, үскән илләреңә кайтасы килү теләге, беренче хисләрең калган җирләргә кайтасы килү теләге. 10 елдан соң абыең ярдәмендә син йөккә калгач, шул вакытта бит кайтып киләсең. Әйе, йөккә калгач без кайтып киләм. Ул вакытны безнең туганыбыз бу менә Алмазның бер туган абыйсы минем апамда кияүдә. Мин аларга кунакка кайтып килдем инде. Кунакка килдем дә шулай сөйләшеп киттек. Әлбәттә инде сорашам бит инде. Әбиең исән иде. Әбием исән, әбием кеше Шул шатлыкларны Алияны күрде, белде. Әйе, вот шулай итеп хәзер килдем, шунда Гөлнараларга инде килдем дә сорашам бит инде, кызык бит инде. Ничек Алмазның хәлләре? Айнымады инде. Упунга төштегәрәп бетте инде ди. Шулай дип чәй эчеп утырган арада мин диванга төшеп утырдым. Ишектән лап-лап берсе басып керә. Йөрәк сизде инде, Алмаз керә. Барыбер теге миндә шундый чутье дигән әйбер бар, бу килеп керде дә тукталып басып калды. Мин аны танымадым. Ул элек Алмаз түгел инде, әлбәттә. Мин бер сүз дә дәшәлмәдем. Ул карап торды. Беткән бу дип әйтәсеңме? Диде миңа. Ул шулай дип әйтә торган инде. Беткән бу, булган бу дип әйтәсеңме ди. Ә син бик матур дип диде дә күзеннән яшьләр мөлдерәмә акты да лаш-лаш басып шәп китте. Шуны шәп киткәч инде апам әйтте инде, айнымады Миләүшә, барыбер кире үз халәтенә кайтмады, йөргән кызы да булмады. Миннән башка беркем белән дә йөрмәгән. Һәм апалары да теге очрак өчен гафу. Ул апалары килеп миннән гафу үтенделәр, кире кайтуны үтенделәр, дайтып укырга кергәч тә алар гафу үтенделәр. Мин юк дидем, кайтмыйм. Мин авылга кайтмыйм дидем. Һәм киткән вакытта ул сине ничек озатып калган? Шулай итеп мин хәзер җыендык та киттек, янда арба, Беларус арбасы белән, Беларус янында тәгәрмәч янында ул шунда исереп йоклап калды. Бу минем соңгы сезнең үй тәңгәлендә. Әйе, бу минем соңгы күрүем булды. Миңа инде менә бер 5 ел элек микән инде әйттеләр, ул вафат булды дип, шул ичке аркасында. Мөниргә карата хисләр яралгандыр, ләкин икенче төрле хисләрдер. Мугаенда тәҗрибәле хисләр, иләс-миләс күңел түгел, элекке яшь чак түгел, шулай бит. Безнең арабызда бит 14 ел, ул тормышка җитди карый. Ул теге алдан ничектер белеп карый,
теге шалай-валай ничегендә татарчасы шулай йөри торган кеше Әйе, түгел. әйе. Миңа самый главный теге эчмәсен. Сиңа менә коры гына кеше булса да, усал гына кеше булса да яратуы ничек белгертә? Аның үз алымы бардыр бит. Ул туры бәреп әйтми бер вакытта да. Әйтәм ул шигырьләр белән алдыра. Ул шигырьләр белән генә бәрә минем. Шигырьләрен һаман да сиңа Яза шигырьләр белән, төрки шигырьләр белән. яза дисең, әле сез икәү бер йортта торып та бер-берегезгә шигырьләр язышып, Мин язмыйм, ул яза. Мин шигырь яза белмим. Мин сөйләргә генә яратам. Минем авыз ябылып тормый. Ул минем аз сөйләүчән. Ул шундый теге бик аз сөйләүчән иде. Өйдә мин генә йөрим. Һаман сөйлим, һаман Алия минем тоже минем кебек бик бит булдык. Без икебез подружкалар инде. Иптәшем минем бик аз сөйләүчән. Синең видеороликта күреп хайран калдым. Бер җирдә син ис китәрлек шундый патшабикәләр кия торган матур күлмәкләрдә төрле конкурсларда катнашкан чакларың пәйдәләнә. Икенче карасам, син коляскада утырган килеш, идән чүпрәген тотып, иелеп, чиләктә су янәшендә идән юасың син коляскада утырып. Өченче карасаң, кызың белән төрле конкурсларда катнашасыз. Татарстан инҗеләрендә берегез кече инҗе Татарстан инҗесе, берсе Татарстан инҗеләренең олы-буын вәкилләренә оештырылган биюләрдә кызыңның теләге белән катнашасыз дишәмә. Аннан кызың шушы үз теләге белән матур принцесса Запада, мисс планета дип әйтәбез рус телләрендә, шундый матур чараларда катнашып җиңүләр яулыйсыз. Инстаграмнарда син инде хәзер үзеңне электә диспетчер вазифасыннан алып бүгенге көнгә кадәрле син күбрәк интернет еллары әйтерсең дә синең кебек авыр кешеләр өчен бигрәк кирәк булганга социаль челтәрләр ачылган кебек дип мин аптырап карап утырам. Күбрәк бит орышабыз, тиргәп тә ташлыйбыз. Ник кирәк иде аралашулар авыр, хәзер шуңа гына карап катканбыз. Ә менә син үзеңне бизнес леди итеп ясаган өлкә бу интернет ярдәмендә. Дөрес әйтәмме? Һәм синең хэштеглар Инстаграмнарда куйган хэштегларга карасаң, ул кешенең йөзенең яктысы. Һәм хэштеглар үзләре сөйләп торалар. Бу кем? Бу кемнең хуҗалыгы? Бу кемнең сурәтләмәләре? Бу кемнең фикерләре яңгырый? Анда карасаң, синдә язылган меняя себя, меняешь мир. Аннан инвалидность не приговор. Шуннан блогер, үзеңнең эшләрең отношения, рус телендә языла, психология, чөнки синең киң күләм даирәдә син күп милләт кешеләре белән аралашасың. Шул кадәр сиңа язган комментарийларны карадым. Анда берсе язган, эзләп табып, сөенеп шушы бизнеска ничек өйрәнергә, тормышта ничек яшәргә, өйрәнеп китәргә язган, машина откан кадәрле булдым. Аннан икенче җирдә синең тагын фикереңне карыйм. Әгәр дә мин бу кадәрле авырлыкларга төшмәгән булсам, бу дәрәҗәләргә өлгәшмәгән булыр идем. Менә шунысы хакында бигрәк тә әйт әле миңа. Ничек шушы хәтле дөрес итеп үзең хакында әйттең? Шушы авырлыкларга теге сыннагач бирешмәгән килеш менә барып, коляскада мин бүгенге көндә бик бәхетле. И мин даже коляскада, если честно, менә әйтәләр, коляскадан яшисем мин басасымда килмәс Зифапа. Ул бит минем личность, ул минем теге кешедән аерыла. Мин хәзер кешене аерылырга яратам. Ул сразу күзгә бәрелә. Алия әйткән бит сүзеңне генә, минем кыен сыныр инде балам үскәч кешеләр янында ничек үзен кимсенер инде дип уйлагансың. Бала нәрсә дип әйткән? Минем әни шундый ук әни, үземнең әни. Кешеләрнең йөриләр, минеке машинада йөри дигән. Да, ул инде минем кызым, ул яктан бик молодец тоже. Кая барсаң да пандусларны ул әнием, менеп була, пандус әйбәт. Ул миннән яхшы белә, пандусларны уже баскыч булса, ярар әле, не переживай, хәзер бер мужикны табабыз да мендерәбез. Ярармы дигән ул? Мине успокаивать итә ул, миннән шаярак ул. Шуңа күрә ул шулай гына булсын, ул яктан бик шатлана. Мөмкин дә шаялык зур бәхет диләр бит инде. Шуңа күрә ул минем белән бөтен җиргә йөргәнгәдер инде. Шуңа күрә бит инде ул ничек итеп теге тормышны алып барганда, ничек итеп менә миңа әйтәләр күбесе менә сез әйттегез, идән ник син уборщица алмыйсың? Нишләп мин алырга тиеш уборщица? Юк, чынлап та, нишләп мин алыйм? Инстаграм эчендә түгел, башка әйбер эчендә чынлап торып менә шушы идәннәрне утырган килеш коляскада юасың. Әлбәттә юам. Ничек җумыйча мине бакчаны да үзебез кап. Безнең юк андый. Минем хәлем юк. Юк, минем хәлемнән килә, мин алалам. Миләүшә, синдәге рецептлар. Ашарга пешерәсең. Мин ашарга пешерәм. Әлегә бер балык рецептын карадым, кирип карарсыз әле, искитмәле син. Тиз арада ялт-йолт шәп итеп эшлисең. Әле яртысын Инстаграмга төшереп өлгерә алмыйм. Анда әле ярты тормыш кына вот Зифа апай. Валлахи, теге каядыр онтылып кала, каядыр хәзер теге тырышам инде төшерергә, но онтылып кала күбәйбер. Минем кызлар әйтәләр инде, "Шәдаган Муниреңә рәхмәт. Синең белән как пороховой бочки живут синең белән" диләр.
24 сәгать буена уйдамын дип Уйда мен язгансың әйе, менә Инстаграмда. бассейнда yüzәм, мин бассейнда әллә нинди уйлар кырам. Менә йөзгәндә, Әйе. менә йөзгәндә шынлап торып син шын аякларың да рәхәттә, кулларың да рәхәтләнеп йөзәсең. Анда бит коляскада бирә кирәк. Конечно. Суда син үзеңне иркен тотасыңмы? Әйе, мин аякта вакытны yüзә белмәйдем, мин коляскада өйрәндем yüзәргә. Менә 5 ел элек, наверное, нидә моряда бер хатын өйрәтте. Рәхәтләнеп yüзәм, мин 5 сәгать yüзәм. Атнасына 2 тапкыр фитнеска йөрим. Аларны төшерергә вакыт күбрәк юк, теге диткәндә инде обязательно үземне карыйм, обязательно кирәк, формада тотырга кирәк. Менә карагыз. Чәчләр әле бүген килгәндә Инстаграмнарда башка төрле прическалар бар иде, бөтенләй яшәреп килгән. Ияләшеп кенә китә алмыйм ди бу прическасына. Моңа ничек ирешелә дигән сорауына бөтенләй артык та биреп тә торасы түгел. Көчле генә булу дигән әйбер аз, ихтияр көче кирәк дигән әйбер аз. 24 сәгать буена үз өстеңдә эшләү дип әйтер идем мин. Дөресме? Эшләсеңме билгеле? 24 сәгать буена. Бүген көндә сине тапшыруга чакырып Белмим мин телевизор караучыларга нинди йогынты ясарбыз. Мин үземә фәһем алдым. Миңа оят. Миңа оят. Кайчандыр көн мин яшәгән елларымда менә синең белән бергә тулышып рәхәтләнеп елыйсы килә хәзер. Түзәргә тиеш чакларымда түзәлмәгән вакытларым өчен оят. Син әле сөйләшеп утырганда шул вакытларымны күрәсең кебек. Миңа оят. Башкалар да үзенең язмышлары турында шулай уйлап утыра торгандыр. Син бүгенге көнне эшкуарлыкларың белән берничә юнәлештә эшләп, маркетинг челтәрләрендә дә үзеңне сынап карап, зур акчалар эшли белеп, үзең яшьләргә өйрәтәсең Инстаграмда, контакт челтәрләрендә үзең күпме сиңа киңәшләр сорыйлар, мөрәҗәгать итәләр, авырулар күпме киңәшләр сорыйлар. Син бөек психолог. Син бу коляскада утырып бөек психолог. Мин әйтер идем, син үрнәк коляскада утырганнарга түгел. Коляскада утырганнар үзен үзе карар кыла. Өйдә генә калачакмынмы мин? Дөнья күләменә чыгачакмынмы? Ул үзе хәл итә. Син безнең кебек ике аякта иртәдән кичкә кадәрлек йөргән кешеләргә шәхсән менә минем үземә үрнәк. Менә сиңа карап, дөньяның яңадан күзләрең белән ачып, синең белән булган тапшыргансың. Яфракны яфрак, чәчәкне чәчәк, тормышны тормыш, көнне көн итеп, кояшны кояш итеп күрәсе килә. Синең Инстаграм дусларыңа бу тапшыруыбыздан соң бигрәк артып китәрләр дип уйлыйм. Туган тел синең белән гел дус булып яшәр дип уйлыйм. Әле бер генә тапшыруда эшләмәбез, әле яңалыклар белән чакырып алырбыз дип уйлыйм. Контакт челтәрләрендәге дусларыңа, коллегалар бергә эшләгән, анда да син күп авырлыклар күргәнсең, йөк машиналарың аварияларга очрап, 400 мең акчаларыңны, җыйган акчаларыңны түләп суд юлларында йөкле вакытта йөргәннәрең. Шул хәтле авырлыкларга дучар булганнарда син барысына бүген бизнеска, бүген яңа гына аяк басучыларга ярдәм итәр йөзеннән дә, итү йөзеннән дә мөрәҗәгать итсәләр, бүген мин һәрберсенә язам, иренмим, һәрберсенә киңәш бирәм дип, миңа шулай дип әйттең. Һәм моны барысы да ишетеп торалар бүген. Нәрсә дип әйтер идем, Миләүшә? Төтеннәрсез генә янам. Ут булып яна ишем. Балкыр өчен кояш булып килер көннәргә, тормыш өчен көрәшеп яшәр өчен. Менә шушы шигъри юллар белән синең һәрбер тарафыңны, күзләреңне, җаныңны, күңелеңне иркәлисе килә. Син жәлләүгә мохтаҗ түгел. Син без сак карауга мохтаҗ түгел. Син мин утырып торган өстәл артыннан күпкә югарыда. Син югарыдан торып, бүгенгә тормышта ваз кичеп, өметсезлеккә дучар булганнарны да үзеңдә жәлләми торган гүзәл затларның берсе. Бүтән булган шушы әйләнешеңә әйтеп калдырыр теләкләрең һәм киләчәккә максатларың. Киләчәккә максатларым бүген көндә бик күп миңа эш сорап язалар. Минем иптәш кызларым, дусларым, Инстаграм дусларыма эш белән тәэмин итү беренче чиратта. Хәзер мин үземә кирәкле акчаны эшләдем, миңа җитә яшәргә. Шуңа күрә хәзер мин әйтергә онытканмын, менә НКО мин ачтым, некоммерческая организация мин эшлим, менә татарчасын ничек була икән. Инвалидлар белән эшлим хәзер, дәвам итәм, эшләвемне дәвам итәм. Аларны менә ачып җибәрдем. Бүгенге көндә травмага элеккән кешеләр белән ничек итеп үз-үзеңне кабул итәргә. Менә мин 5 ел буе кабул итә алмадым үземне. Все-таки надо тизрәк кабул итеп тормышның яши башларга кирәк. Шундый инвалидлар белән эшлисем килә. Менә ул процесслар менә әлеге моментта бара параллельно.
Әлбәттә, кызым белән тормышым, иптәшем белән бергә тату дус яшәргә. Шундый максатым. Менә шушы бай комментарийлар арасында рәнҗетүчеләр, хәтта менә шушы затында рәнҗетүчеләр табыла. Аларга синең карашың, аларга ничек син кайтарасыңмы җавап, кайтармый калдырасыңмы? Менә шундый кешеләрне мин куркмыйча туган тел каналы аша мискеннәр дип әйтер идем. Куркмыйча әйтер идем. Килешәсеңдерме, килешмисеңдерме? Чөнки ул очракта табыла. Андыйлар да бар. Син ничек җаваплыйсың? Мин аларга катгый рәвештә, аларның да үз фикерләре бар бит инде. Мин аларга бер дә үпкәләмим. Просто йомшак кына әйтеп куям, әгәр дә теге кайберләре менә карап туй дигән синен, мәйтәм карап туйгач карамагыз инде, ник мине карыйсыз? Үзегез карап утырасыз бит дип көләм инде мин алардан. Кайбер кешеләр шулай ачулары да киләдер инде. Атак мин аларга хөрмәт итәм барысында. Алар да минекеләр теге Илсия Бәдретдинова әйтмешли. Алар да минекеләр бит. Шул аның сүзе шундый яратам мин аның. Син барда Илсия ял итә. Да. Рус телендә әйтсәк, син барда Илсия отдыхает дисәк, Илсия һич кенә кулын күтәрер, мин риза дип. Шуңа күрә алар да минекеләр, бөтенесенә риза, берсенә дә теге шундый катгый рәвештә дә җавап бирмим. Ачуда тотмыйм, кстати, барысында хөрмәт итәм, барысында яратам. Төрле кеше бар бит. Без дә төрлебез. Шуңа күрә уңышлар барысына телим. Хәтта шулай дип әйтүчеләр бар. Мин дип язасың. Мин машина алдым, мин йорт салдым, мин шулай иттем, мин нишләп алай гына дип язасың. Хәтта шулай дип шуларга мин карадым. Син ничек акыллы итеп җавап биргәнсең? Ну дөрестән дә шулай бит. Менә акыллы итеп җавап биргәнсең. Бик зур рәхмәт. Ерак юлларны, сиңа барыбер җиңел генә булмаган юллар якын итеп килүең өчен. Бик зур рәхмәт. Башкортстан белән Татарстан аралыкта без күбрәк артистлар йөреп тора, дуслыкны ныгытып дибез. Шундый Миләүшә барлыгы өчен. Үткәннәреңнән бүгенгегә килгән Миләүшә булып сакланып калсаң иде. Үзең булып, бүгенгечә яшәп, балкып торып, үрнәк булып, безгә, телевизор караучыларыбызга күзгә күз карашып тапшыру ахырына якынлашты. Әгәр дә кулларымнан вакытны сузу мөмкинчелеге килсә, әллә күпмеләргә озайтыр идем бу сөйләшүне, синең белән сөйләшүне, Миләүшә. Миләүшә белән корылган әңгәмә барышында бер генә күңелнең күз яшын сырта алган булсак, бер генә тормыштан ваз кичкәннең сүрелгән җанын күтәрә алган булсак, бер генә канатсызга канат куя алган булсак, берничә генә кешегә яшәү кадәре арттыра алган булсак, димәк бүгенге очрашу юкка түгел. Сез ничек уйлыйсыздыр? Мин шулай дип уйлыймын. Очрашырга булсын. Исәнлек белән, саулык белән аралашып торып, бүгенге дөньяда барбыз. Иртәгә дә шулай уянып. Әлегә сау булыгыз.